Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва табиихим әҗмәин. Табук газватыннан кайткач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 9 һиҗри елны Әбу Бәкр радыяллаһу анһуны башлык итеп хаҗ кылырга җибәрә. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу бер җирлеккә җиткәч, аның артыннан Гали ибн Әби Талиб радыяллаһу анһу куып тота. Һәм Әбу Бәкр сорый аннан: Син, ди, әмир булып килдеңме, яисә инде оючы булып килдеңме, ди. Гали радиаллаһу анху әйтә, мин, ди, оючы булып килдем, ди. Эш шунда ки, анда Тәүбә сүрәсе иңә, һәм инде менә шу сүрәләрне, шунда булган хөкемнәрне җиткерергә дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Гали радиаллаһу анхуны җибәрә. Һәм менә бу сүрәдә әйтелә, Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе бөтен мөшрикләрдән инде баш тартканлыгын. Һәм аларга 4 ай вакыт бирелгәнлеге турында хәбәр ителә һәм бу көннән соң алар мәңге Хәрам мәчетенә кермәячәкләре турында хәбәр ителә. Һәм шуның белән бер рәттән шәригатебездә булган инде хаҗ үтәү формасы инде иңдерелгән була. Аңа хәтле белүебезчә, Мөшрикләр бит инде хаҗны үзләренчә кылган булалар, начар төстә, начар, начар кыяфәттә. Мисал өчен инде алар тавафны шәрә көе башкара торган булалар. Менә аның бөтенесе дә тыела һәм инде Әбу Бәкр радиаллаһу анху шунда имам булып кешеләргә хаҗ кылдырып кайта. Бу вакыйгадан соң, бигрәк тә инде Мәккә яуланганнан соң, кешеләр бик күп ләп инде ислам диненә килә башлыйлар, бик күпләп ислам динен кабул итә башлыйлар. Һәм инде аңа инде мисалны карасак, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Мәккәне яулаганда 10 мең кеше белән барган булса, икенче елны Табук сугышына инде 30 мең кеше аның рәтләрендә була. Һәм инде Расуллаһ саллаллаһу алейхи вә сәлләм саубуллашу хаҗын кылганда соңгы тагын бер елдан соң инде аның белән барлыгы 100 меңнән алып 144 мең кеше булган дип әйтелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм инде үзенең тырышлыгының нәтиҗәсен күрә. Аллаһ Тәгалә аңа шушы нәтиҗәләрне күрсәтә. Бик кыска гына арасында, бер ел эчендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына 70ләп делегация килә. Кешеләр әкренләп ислам динен төркем-төркем кабул итә башлыйлар. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә аятлар иңә бер-бер артлы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде соңгы саубуллашу хаҗы үтәлгән елны, инде 10 хиҗри елны, аның үз-үзен тотышында кайбер теге үзенчәлекләр барлыкка килә. Мисал өчен, ул елда игътикафны Рамазан аенда соңгы 10 көнендә үткәрә торган булса, инде 10 хиҗри елны ул пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям 20 көн башкара. Ул вакытта Җәбраил алейһиссәлам аның янына ике тапкыр килә һәм ике тапкыр Коръәнне тикшерә. Һәм инде кайбер сүзләрендә, мисал өчен инде Мугаз радияллаһу анһуны Йәмәнгә җибәргәндә дип әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый сүзләрне әйтә. Белмим, бәлки син сиңа киләсе елга минем мәчетем кырыннан, минем каберем кырыннан сиңа үтеп китәргә насыйп булыр дип әйтә. Ягъни бөтен инде аның үз-үзен тотышында шушындый бу дөнья белән тиздән хушлашачагы турында инде шундый ишарәләр була. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм хаҗ кылырга тели. Бу турыда ишеткәч, Мәдинә шәһәрендә бик күп кешеләр җыела. Менә әйтүебезчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән бергә 100 меңнән алып 144 меңгә кадәр кеше хаҗ кылган дип әйтәләр. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм юлга әзерләнә. Ул инде хаҗны карин буларак, ягъни гомрәне дә, хаҗны да бер ихрам белән үтәү нияте белән инде тәлбия әйтеп ниятли хаҗны һәм инде үзе белән 100 дөя алып бара. Шуның инде хаҗга баргач 63-ен үзе үз куллары белән корбан итеп китерә һәм инде 37-сен Гали радияллаһу анху корбан итеп чала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәгә 8 көндә барып җитә. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәгә 4 Зөлхиҗҗә аенда керә. Шушыннан соң инде 8 Зөлхиҗҗәдән хаҗ гамәлләре башланып китә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә бүгенге көндә ничек итеп хаҗ кылынса, менә шушыны инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлатып калдыра. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер-бер артлы кешеләргә нәсихәтләр әйтә. Шушы көннәрдә тәрвия көннәренең уртасында, тәшрик көннәре уртасында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Наср сүрәсе иңә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иза җаа насруллаһи вал фатх, ва раайтан наса ядхулуна фи диниллаһи афваҗа, Фәсәббих бихәмди раббика вастагфирһ, иннәһу кана тәвваба, ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр дә сиңа Аллаһ Тәгаләдән ярдәм һәм җиңү килсә, ди. Син күрерсең кешеләрнең бернинди көчләүсез төркем-төркем булып ислам диненә килүләрен, ди. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләне мактап, аңа тәсбихләр әйт һәм тәүбә кыл, дөреслектә Аллаһ Тәгалә тәүбәләрне, истигъфарларны кабул итүчедер, ди. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм бөтен менә шушы үзенең саубуллашу вәгазьләрен дә сөйли. Һәм 9 Зөлхиҗҗәдә, бу инде Гарәфә көнендә, Аллаһ субхана ва тәгалә аңа Мәйдә сүрәсенең бер аятын иңдерә. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә: Әл-яума әкмәлту ләкум динәкум ва әтмәмту алейкум ни'мәти ва радиту ләкумул ислам дина, ди. Бүген мин сезгә динегезне тәмам кылдым, камил иттем, ди. Сезгә нигъмәтләремне тәмам итеп тапшырып бетердем, ди. Һәм сездән разый булырмын, сез ислам динендә булсагыз гына, ди. Гомәр радияллаһу анху шушы сүзләрне ишеткәч елап җибәрә. Нигә елыйсың дип сорагач, аннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәләм ул җавап бирә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәләм, әйбер камиллеккә ирешкәч, ди, ул нәкыслана башлый, ди. Ягъни инде начарлана башлый, ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәләм әйтә: "Дөрес әйттең, Гомәр", ди. Шушыннан соң инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм үзенең башка гамәл гыйбадәтләрен үти һәм инде 13 Зөлхиҗҗәдә саубуллашу тавафын үтәп, Мәдинә шәһәренә кайтып китә. Мәдинә шәһәренә кайткач, инде сәфәр аена кергәч, бу инде 11 хиҗри елга туры килә бит инде сәфәр аена кергәч, сәфәр аеның 30 29 көнендә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм зияратка барып кайта, җиназа намазында була һәм инде шуннан кайтканнан соң аның тән температурасы күтәрелеп китә. Бик нык чирли башлый һәм инде аның башы бик нык авырта башлый. Әйтә торган була, миңа ди Хайбарда бирелгән шушы агулы сарык һәрвакыт ди җайсызлык китереп торса ди, хәзер аның инде авыртулары тагы да көчәйде ди. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуңа карамастан 11 көн буе бөтен намазларын җәмәгатьтә үткәрә. Ә аның чире 13-14 көн дәвам иткән дип риваять кылына. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм соңгы атнасын Гайша анабыз радияллаһу анһаның өендә үткәрә. Үләренә 5 көн калгач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде янәдән аның тән температурасы күтәрелеп китә һәм инде ул үзенә җиде бурдюк су алып килергә, җиде савыт су алып килергә куша, шуны бер савытка сала һәм инде шушында инде коена. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кешеләр янына чыгып утыра һәм үзенең инде хөтбә вәгазьләрен, үзенең нәсихәтләрен аларга җиткерә. Шуннан соң инде өйлә намазын укый, янәдән инде сүзен дәвам итә. Аның шушы сүзләре арасында мондый сүзләр дә була. Аллаһ Тәгаләнең ачуы ди төште яһүдләргә һәм насараларга. Алар үзләренең пәйгамбәрләрен пәйгамбәрләренең каберләрен гыйбадәт урыны итеп калдылар, алдылар ди. Һәм шулай ук өстәп әйтә, минем каберемне гыйбадәт урынына әйләндермәгез ди. Шушыннан соң тагын шушындый сүзле ансарларның инде фазыйләтләрен әйтеп китә. Ансарлар алар үзләренең өстендә булган бурычларны инде үтәделәр ди. Һәм берәрегезгә идарә итергә туры килсә, ди, аларның яхшы якларын кабул итеп алыгыз, ди. Һәм инде тагын шундый ук сүзләрне әйтә, ансарлар алар көн саен, көн арты көн кимерләр, ди. Аларның саны кимеп барыр, ди, башка кешеләрнеке артыр, ди. Алар ризыктагы су кебек, ди, юкка чыгырлар, ди. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм шуннан соң шундый сүзләрне әйтә, Аллаһы Тәгалә бер кешегә үзенең колына сайлау иреге бирде, ди. Бу нигъмәт, бу дөнья нигъмәтләре арасында һәм үзенең янында булган нигъмәтләр арасында, ди. Һәм кол Аллаһ янында булган нигъмәтләрне сайлады, ди. Бу сүзләрне ишеткәч, ди, Сәгыйд Әбу Сәгыйд әл-Худри радияллаһу анху әйтә, бу сүзләрне ишеткәч, Әбу Бәкр радияллаһу анху елап җибәрде, ди. Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ата-анам сиңа юлым булса иде, ди. Без инде гаҗәпләндек, ди. Ничек инде, ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм ди әйтә, имеш, Аллаһ Тәгалә үзенең колына сайлау иреге биргәнлеген. Ул кол Аллаһ Тәгалә каршында булган сайлады, ягъни хәерлерәкне, җәннәтне сайлады, ди. Ә бу аксакал, ди, карагыз инде бу аксакалга, ул ди, ата-анам сиңа юлым булсын, эй Аллаһ илчесе, дип елап җибәрде, ди.